Бина шулай түзелеш калдыклары һәм тузан иеменә әйләнде. Назарбаев урамы 37 адресы шәһәр картасыннан шулай тиз генә юкка чыга. Бина 1934 елда төзелгән, озак вакыт монда мәктәп була, соңрак полиция бүлеге, бүген инде сүтәргә дигән карар кылганнар. Это объект не является объектом культурного наследия. Бина мәдәни мирас объекты түгел, гадәти төзелеш булып санала. Ул урында грунт сулары җыела, шуңа да подвалын һәрчак су баскан, кирпиченә дә зыян килә. Бүген бу бинаны төзекләндерүдән файда юк инде. Белгечләр аның ишелү куркынышы да бар иде ди. Комплекслы тикшерүдән соң сүтәргә дигән карарга киләләр. Шәһәр үзәгендәге бу урын буш тормаячак. Уже вот в соцсетях пишут. Социаль шелтәрдә бу урында тагын бер сәүдә үзәге барлыкка киләчәк дип яза башладылар. Аны коммерция максатларында куллану уе юк. Комитетта хәзер булачак бинаның сызымнарын көтәләр. Будем дальше выносить на общественное обсуждение, естественно. Соңыннан без аны җәмәгать тыңлауларына чыгарачакбыз. Сүтелгән бинаның тышкы ягында архитектур бизәкләр булуын аңлыйбыз һәм әлбәттә тышкы рәвешен тулысынча торгызу таләбен куячакбыз. Борчылулар урынсыз, бина халыкка зыян салмас өчен сүтелә ди комитет рәисе. Аның урынында калкып чыгачак корылманың проектын 3-4 айда килештерергә җыеналар. Гөлназ Сайфетдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.